Hayırlı günler. Biz bütün Dünya Tatar Kongresi'nin 30 yıllığına hem 8. siyezine bağışlanan matbuat konferensiyasına çığıldık. Hem bizim konağımız Şeyh Raziyev Vasıl Abdülgayazoğlu, Tatarstan Respublikası Premier Ministr orunbasarı, bütün Dünya Tatar Kongresi'nin Milli Şura reisi. Vasıl Gayazoviç söylep gitseniz idi mine bu yılғы юбилей съезді ол başkalardan ayrılıp duracaqtır. Indi nindi şaralar ötkerilecek hem nindi masштабта uzayacak. Hayırlı gün, hürmetli hizmetdaşlar, hürmetli milletdaşlar. Bugünkü uçrashuvga men bek şatman. Tatar halkı, Müslüman halkı için Cuma günü de bulgaçtın, şuna göre bereketi de bulsun. Faydası da tiysen, şuna göre indi aydagız başlap jiberek. Я от всего сердца приветствую всех и очень рад этой встрече. И есть уникальная возможность довести до всех слушателей, читателей информацию о работе Всемирного конгресса татар. Поэтому еще раз огромное спасибо. Hem indi biz bütün dünya Tatar Kongresi'nin işi turunda aytkanda bek ol bir qaraganda qiziq kelib chiqa ham o'zinchalikli nindigina siyasni olma ol har vaqtda yubiley. Chunki bizning siyas ustav negizida yilga 5 taqir o'tkaziladi. Şuna göre 5, 10, 15, 20, 25 yıl 30 şuna göre her bir siyas o'zincha yubiley o'tadi. Şuna göre bu yolu aytamiz endi biz yubiley datsini o'tkazmaymiz, biz eng birinchi siyasni o'tkazamiz. Chunki ustav negizida bizning endi 17-yilda Milliy Shura uyushtirildi. 75 bizning tatar ishmakarlari, yetakchilari, a'zolari Milliy Shuraga kirib, ham shular orasida birisi aning raisi etib saylandi. Hem ustav negizinde bizning 5 yıl içinde işleyen vazifalarning vaqtlari bitdi. Hem bitib kelar. Şuna göre bu siyas bizning eng birinchi endi Milliy Shura ham aning raisi, aning o'rinbosarlarini saylov negizinde o'tdi. Hem endi qarshida qo'ygan burchlar, siylashuvlar, bugungi zamon tartiblari bir qaraganda отчет formasida, ikkinchi qaraganda oldagi burchlar turida bo'lashaq endi. Для наших коллег из русскоязычных СМИ расскажите, пожалуйста, вот основные мероприятия, которые Получается пройдут. очень интересно. Согласно нашему уставу, съезд проходит каждые 5 лет, и поэтому каждый съезд, он своеобразный юбилейный. 5, 10, 15, 20, 25, и в этом году 30-летие, и 8-й съезд. В истории у нас только был 7-й съезд внеочередной, но он был вынужденный, так как мы во время 6-го съезда в 2017 году приняли устав изменения. Но для того, чтобы его довести до официальной регистрации, нам надо было еще провести съезд, и он был внеочередной. А все остальные съезды вот в порядке очередности согласно уставной деятельности. Согласно уставу Всемирного конгресса татар, каждые 5 лет проходят выборы. И вот мы в 2017 году впервые в истории Всемирного конгресса татар избрали национальный совет из 75 человек. И один из них, представителей, был выбран председателем национального совета. Согласно нашего устава, сейчас у нас полномочия заканчиваются. И, конечно, повестки дня съезда, основной вопрос – это отчет председателя Национального совета о работе Milliy Shura, исполкома федеральной автономии, но и избрание нового состава Национального совета из 75 человек, избрание председателя Национального совета, ну и новые задачи перед Конгрессом татар на следующие 5 и далее года. Вот основная повестка дня вот такая будет. Рахмат, спасибо. Вопросы можете задавать и на русском, и на татарском языках. Наша пресс-конференция проходит на 2 государственных языках. Vasıl Gayazoviç, делегаттар неше илден, делегат ничек алар сайландылар һәм төп чаралар кайларда узачак, шулар хакында да әйтеп китсәгез иде. Әгәр дә инде без устав нигезендә әйткәндә, хактан да быел узачак съезд, ул безнең инде узган ел үткән программасында планга кертелде. Һәм устав нигезендә без март-апрель айларында үзебезнең оешмаларга Россия күләмендә чит илләрдәге квоталарны бирдек. Һәм шушы квоталар нигезендә алар үзләренең җирле өлкәләрендә һәм илләрендә безгә делегатларны сайладылар. Hem indi protokol negizinde barısından da rizalık alıp bizge may başında getirip jitkirdiler. Hem ol ustav negizinde zakon negizinde işlendi.
Беләсезме, без инде һәр елны, һәр съездны үткәргән вакытта безнең төп бинабыз ул опера-балет театры бинасы иде. Без шуңа күрә һәр вакытта да 1000 делегат һәм шәрәфле кунак чакыра торган идек. Ләкин елдан ел безнең съездга килергә теләүче милләттәшләрнең саны күп. Менә Субханалла безнең инде Илһам Шакиров залы булгачтан, без быел үзебезнең съездны Илһам Шакиров залында үткәрергә булдык. Шуңа күрә инде без чакырдык 1500 делегат. Аның 1000 делегат һәм 500 кешесе шәрәфле кунак. Менә шәрәфле кунак дигәндә ул безнең яңа мөмкинлекләрне ачты, чөнки безнең аксакаллар, яшьләр, элек эшләгән җитәкчеләр инде без төп җирле оешмаларга квота бергәндә, алар һәр вакытта да үз теләкләре нигезендә активны алып киләселәр иде. Аксакал абзый бит инде эшләгән, үз вакытында йөргән бит инде. Хәзер аңа квотаны бирсә, бүген кешеләрне алып килеп булмый. Шуңа күрә ачуланмагыз инде дип, алар инде аларны чакырмыйлар. Шуңа күрә без быел шундый карар кабул иттек. 1000 кешене инде делегат итеп сайладык та, 500 кешене без инде үзебезнең җирле җитәкчеләргә карап, яки бөтен дөнья татар конгрессының квота нигезендә менә шу шәрәфле кунакларны чакырдык һәм инде алар 30 көнне безгә килеп җитәчәкләр. Бүген көндә үзенең мөмкинлекләре нигезендә 37 илдән безнең делегатлар һәм шәрәфле кунаклар килә. Тагын әйтәсем килә инде, безнең үзәкләр һәм диаспоралар чит илләрдә 45 илдә. Менә шу 45 илнең 35 илдән безнең делегатлар һәм шәрәфле кунаклар булачаклар. Һәм инде булган безнең һәрбер өлкәдән делегатлар була. 30-ы без инде төшке ашка җыелу турында әйтәбез инде, барсы да килеп җитәргә тиешләр. Кунакханәләр, каршылаулар, очрашулар безнең барысы да әзерләнеп бетерелгән. Birinci künni biz indi kişke taба, аны kişke 6-da diп әзәп инде зур шара пишән базары белән башлап җибәрәбез. Ул безнең инде академик театр янында һәм Мәрҗани мәчетләрендә зур майданчыкта булачак. Һәм без анда Казан халкын, туристларны, үзебезнең делегатларны чакырабыз. Һәм без аны уйлыйбыз инде кичке 6-дан кичке сәгать 9-га хәтле дип. 31 көнне без һәр бер делегатка һәм шәрәфле кунакка тәкъдим иттек Болгар җиренә барырга. Менә Болгар дигәндә инде хактан да безнең өчен бик мөһим быел. Ислам динен кабул итүгә 1100 еллык булгачтан безнең инде төп чара ул Болгар җирендә үтте. Шуңа күрә без татар, мөселман, ислам динендә буларак һәр бер килгән кунакка шушы елны Болгар җирендә барып, анда дога кылып, безнең тарихны искә төшереп, анда булу зур бәхеттә, зур мәгънәдә һәм инде бурычта. Шуңа күрә 31 көннән анда булабыз. Беренче көнне инде безнең Казан Экспода съезд ачылып китә. Шул ук вакытта съезд дигәндә анда инде һәр вакытта да форумнарда, съездларда ул күргәзмә булачак. Күргәзмә инде конгрессның тарихы турында, бүгенге көндәрдә татарларның милли коды турында. Шуңа күрә анда инде һәрбер безнең делегатка карап, күреп үз мөмкинлеген тудырабыз инде. Һәм без үзебезнең килгән делегатларның теләкләренә карап 6 зур секция ясадык. Һәм инде һәрбер делегат шушы 6 секцияга үзенең кайда күрәсен килә, шунда язылып, инде төшке ашка хәтле шушы секцияларда эшне алып барачакбыз. Анда инде ул модераторлар куелгачтан тәкъдим форматында да, инде отчет форматында да булачак, бөтен яктан да. Шуңа күрә һәрберсенең үз урыны бар, мөмкинлекләр андай булган инде. Казан Экспоның ул 2нче этажында булачак. Һәм төшке аштан соң без инде съездны ачып җибәрәбез. Съезд ачканнан соң инде аның теге протокол нигезендә була торган алып бару органнарын сайлыйбыз һәм ревизия комиссиясының отчеты булачак. Анда бүгенге көндә вакыттагы уставта үзгәртешләр кертеләчәк.
Һәм инде менә бу секцияда булган һәр бер секциянең бер яки модераторы, яки алар әйткән җитәкче чыгып, үз шушы эш вакытында нинди тәкъдимнәр булды, нинди билгеләр куелды, нинди фикерләр булган дип кыскача гына отчет булачак. Һәм инде безнең беренче көндәге съезд шушы Илһам Шакиров залында концерт белән безнең делегатлар өчен тәмамланачак. Икесе көнне инде безнең съезд иртә белән Казан Экспода башланып китә. Һәм инде ул аны без әйтәбез пленар утырыш дип, анда инде безнең президентыбыз булачак. Рөстәм Нургалиевич Минтимер Шәрипович килгән кунаклар Мәскәүдән, бүтән өлкәләрдән булачаклар, шәрәфле кунаклар, җитәкчеләр дип әйтәбез инде. Һәм анда инде безнең Милли шура рәисенең отчеты булачак, һәм шушы доклад нигезендә бүтән чыгыш ясаучылар булачак. Һәм инде төп сорауларның берсе, без яңадан 75 кешене Милли шурага сайлап, һәм шуларның берсе арасыннан рәисне сайлап, аның каршында бурыч куячакбыз, һәм инде шуның белән съезд үз эшен тәмамлаячак. Һәм инде бөтен дөнья татар конгрессы килгән делегатлар үз туган якларына кайтып, инде активны җыеп, халкыбызны җыеп, менә шундый вакыйга булды, шундый сүзләр булды, шундый теләкләр бар, шундый бурычлар тора дип, һәрберсенә җиткерергә, аннары инде конгресс үзенең төп эшләрен көндәлек алып барган графикка кереп, инде алдагы булачак республик көннәренә шушы чараларда катнашу нигезендә эшен алып барачак инде. Кыскача гына әйткәндә шундый. Рәхмәт. Сорауларга күчик. Нинди сорауларыгыз бар? Әйе. Сәмисез Татар информ Рифат Каюмов. Васил Георгиевич, әйтегез әле, берәр җитди проблемалар күтәреләчәкме бу съездда? Һәм берәр Мәскәүгә берәр мөрәҗәгать булмасмы татар милләтеннән? Сезнең өчен җитди проблема нәрсә ул? Тел мәсьәләсе һәм башка мәсьәләләр. Тел мәсьәләсендә нинди җитди проблема бар? Татар телен укыту, шул менә Башкортстанда татар теленә карата вазгыять. Башкортстанда нинди вазгыять татар теле буенча? Менә карагыз әле, хактан да без әйтәбез инде бу үткән 5 ел нигезендә булганда безнең өчен иң зур вакыйгаларның берсе ул стратегияны язып, халыкара сөйләшеп кабул итү булды. Һәм без аның тормышка ашыру нигезендә эшне алып барабыз инде. Икенчесе, безнең өчен зур вакыйгаларның берсе ул Татарстанның 100 еллыгы. Һәм без аны Татарстанда гына түгел, бүтән өлкәләрдә рәхәтләнеп, зурлап бәйрәм иттек, чөнки һәрбер татар өчен Татарстан бүгенге көн өчен ул без ясый алдык, бу төп туган як, туган җир дип. Шуңа күрә һәрбер татар кешесе горурланып, кайтып, менә үзебезнең Татарстанга кайттык дип, һәм аны туган җир итеп күрә, һәм бу инде хактан да безнең өчен зур казаныш. Әгәр дә без 8 миллион татарны, 2 миллионы Татарстанда яшәсә, уже Казаныбызны, Татарстанны һәм үзебезнең президентны төп итеп күрергә әйләндергәнбез икән, бу хактан да зур безнең өчен таяныш һәм киләчәк. Һәм инде менә үткән быел үтеп бара торган ел былтыр эшләгән эшләр ул 1100 еллык ислам динен кабул итү дип әйтәбез инде. Без әйтәбез татар мөселман цивилизация дип, чөнки мин кайда гына барсам да иң беренче үзебезнең оешма җитәкчеләре, аннары мөфтиятләр белән очрашып, мәчетләргә барып, мәктәп, мәдрәсәләр карап, без барыбер татар халкының ислам һәм мөселманлык аша да берләштерәбез. Шул бәйрәм булды. Безнең өчен зур сынау килеп чыкты бу ковид. Әйме, менә инде 2 елдан артык дип әйтәбез инде ковид нигезендә. Беренче елларны безне инде ябып куйдылар. Аңа карап инде без онлайн, интернет белән ныклап эшли башладык. Һәм инде интернет дигәндә ул безгә яңа мөмкинлекләр бирде. Без аны белән һаман да кулланабыз. Шул ук вакытта менә инде проблемалар дигәндә, безнең каршыда проблема дип, миңа һәр вакытта да нинди проблемалар? Безнең каршыда проблемалар юк, безнең каршыда бурычлар бар. Чөнки проблема моннан килеп чыккан. Әгәр дә инде без һәрбер проблема кирип китәбез икән, ул моннан да башлана, моңа хәтле дә булана. Шуңа күрә һәрберсе өчен үзенең зур проблема. Кемгә бер китап җитми, аның өчен проблема, кемнең өчен офис җитми, кем өчен тел җитми, кем өчен гаилә җитми, кем өчен бала исеме җитми. Шуңа күрә без әйтәбез, тәрбия һәм милли рух бирү нигезендә без һәр вакытта да үзебезнең каршында яңа бурычлар куярга тиешбез. Бурыч куйганда инде әйләнеп карап һәм бүгенге вазгыятьтә
nindi bizning ishlanib bitmagan ishlar turында qarab, аңа бурыч куябыз. Икенче караганда безнең күптән түгел генә үтте съезд, татар укытучылары съезды. Анда безнең министр да чыгыш ясады, килгән җитәкчеләр дә чыгыш ясадылар. Шуңа күрә безнең инде Татарстан күләмендә дип әйтәбез, чит өлкәләрдә дип әйтәбез, илләрдә татар мәктәпләре бар, татар класслары бар. Без инде конгресс нигезендә аларга әсбаплар язып, үзебезнең типографияларга җиткерәбез. Шуңа күрә китаплар җитә. Ләкин менә тел дигәндә, укыту дигәндә, әгәр дә инде без ФГОСны алабыз икән, бүген федераль закон ул кабул ителгән һәм бөтен Россия күләмендә шушы нигездә татар халкы гына түгел, бөтен милләтләрдә үз эшләрен алып баралар. Монда без әйтергә тиешбез, менә бу бирелгән вакыт безгә җитәме, җитмиме? Җитми икән ничек эшләргә була? Безнең иң бер караганда инде әйтелгән сорау, безгә ул вакыт җитми икән, әйдәгез арттырыйк дип. Ул дөрес сорау. Аның өчен безнең депутатлар бар, аның өчен безнең мәгариф министрлыгы бар, аның өчен безнең конгресс бар. Шуңа күрә шул ук вакытта без әйтәбез, бүгенге көндә 43 безнең әсбаб, әле ул алар китап булып кабул ителмәгән, алар инде укыту ярдәм итә торган китаплар дип аталар. Алар бүгенге көндә Россиянең мәгариф министрлыгында экспертиза үтәләр. Безнең инде бурыч шушыларга әсбаб дип алырлык мөмкинлек сертификатлары кирәк. Ул чагында инде безнең әсбаплар да килеп чыга. Шуңа күрә әйтәсем килә, тел ягыннан менә инде без очрашабыз, факультатив дибезме, үзебезнең якшәмбе мәктәпләре дибезме, үзебезнең программа ана теле дибезме. Алар бар, җитәме, җитмиме, миңа кирәкме, кызык түгелме, ансын әйтә алмыйм. Ләкин безнең инде күбесе телиләр административ ресурс. Административ ресурс һәр вакытта да булды бер караганда. Икенче караганда, әгәр дә бүгенге булганына да карап, ул бит инде менә әйтә башлайбыз. Менә Татарстанны карыйбызмы, бүтән өлкәләрме, менә татар класслары, татар гаиләләре бар. Күпме татарлар үз балаларын шушы татар классларына бирделәр. Ул бит әле безнең менә сөйләшкән вакытта сәгатьләр белән генә бетми, аннары барып җитәбез 11 класстагы экзаменга. Шушы татарча биргән экзаменга баралармы, бармыйлармы? Ул экзаменны бирсәләр, аның белән нәрсә эшләп була? Анда теге өстәмә баллар бармы, юкмы? Шуңа күрә менә бүгенге көндә мәгариф министры конгресс белән халык теләкләрен карап, закон нигезендә беренчедән эшләргә өйрәнергә тиешләр. Икенчедән инде хактан да бу җитми икән безнең халыкка. Алар каршында шушы бурычларны куеп, чыгып, шишу юлларын табырга кирәк. Шул вакытта, әгәр дә инде закон нигезен үзгәрткәнне, кабул иткәнне көтеп утырабыз икән, безнең балалар мәктәпне бетереп китәләр икән, шуны югалтмас өчен без инде мәгариф министрлыгы һәм конгресс ягыннан бүтән безнең укучылар өчен кызыклы, уңай шартлар таптырып, аны тагын да өстәргә була. Менә ул теге класс сәгате дигәндә бирелгән икән безгә шуны хәтле сәгать. Ул бит теге дәрес дәврендә генә бара. Әгәр дә безнең класста балаларның сәгать 1дә дәресләре бетә икән, без бит инде аларга факультатив яңадан да бирә алабыз. Әгәр дә әти-әниләрнең үзләренең һәм укытучының теләкләре булса, менә теләкләре булсын өчен без нинди яңа өстәмә алар өчен мөмкинлекләр тудырырга тиешбез. Шуңа күрә, әгәр дә балайны сәгать 1дә дәресен бетерде дә, кайтты да китте. Әгәр дә әйтә икән, мин сәгать 1дән соң төп дәрес беткәчтән тагын татар телен өйрәнәсем килә, әйдәгез күрик дисә, аның өчен бернинди теге өлкә күләмендә дә, Россия күләмендә дә бернинди каршылык юк, рәхим итегез. Ул килеп чыксын өчен балаларда, әтиләрдә, әниләрдә һәм укытучыларда ниндидер аларның максатларын үзгәрттереп, теге үз теләкләрен арттырыр өчен шартларда тудыра белергә кирәк. Андыйларда мөмкинлекләр бар. Бу яктан да бара кирәк, бу яктан да бара кирәк. Теге Башкортстан дигәндә ул темада сез кагылдыгыз инде. Менә былтыр теге халык саны алу булгачтан безнең бит инде күп кенә хезмәттәшләребез менә Башкортстандан ничек микән, Башкортстандан ничек микән дип шуңа күрә без аны былтыр бик матур иттек. Мин анда хәзер еш барам. Шуңа күрә килгәчтән мин университетка да кирип, татар факультетында булдым. Уфада Нефтекамскига барып, анда безнең институтта, без факультетта булдык. Татар мәктәпләрендә очраштык. Шуңа күрә бүгенге дәврдә инде Башкортстанда татарга мөнәсәбәт тел бирү турында ресурслы үзәкләре ачу нигезендә бөтен эшләр үз урыннан кузгалдылар.
жетекшібіз Радиф Фарид шағында анда бұрыш қойылған. Шоңа көре әгерде бұл теплар негізінде барсақ, қазір енді артистлар да үйрей, концертлар бере, оқытушылар да келе, біз де барабыз мына Сыпханала. Екі бір туған халық арасында шей қыстырмышы тағымдалға барып, біз енді барыбызда башқұрт тілінде, татар тілінде бір бізге ябышып, сақлап, үстіруге ярдәм мүмкіндіктері тудырылған. Рахмат. Тағын дей сұрауларыңыз бар. Әйе? Газета «Республика Татарстан», Фарида Якушева. Подготовительная работа, скорее всего, предполагается, была большая, огромная, да? И хотелось бы узнать, вот собирались ли предложения о темах секционных, значит, какие предложения поступали из Татарстана и из других регионов, то есть что беспокоит татар. И хотелось бы, какие темы все-таки будут обсуждаться здесь, какие эксперты приглашены и какие основополагающие документы предполагается принять. Как только была объявлена дата проведения съезда, мы сразу на сайте Всемирного конгресса татар открыли специальную страничку предложений. И где-то наши аксакалы, где-то наши руководители, где-то, так скажем, представители науки направляли все наши предложения, и через сайт мы их размещали, автоматически узнавали общественное мнение, поддержку. Но, значит, хочу сказать, что все эти предложения в большей степени учтены, и съезд будет заканчиваться принятием резолюции. И я думаю, во время проведения съезда еще будут очень много предложений. Было только одно пожелание, и это со многих сторон, и с точки зрения автономии наших руководителей, аксакалов было, съезд не превращает площадку отчетности. Каждый выходит, отчитывается, попросили дать побольше времени для того, чтобы наши руководители, делегаты, активисты могли высказать свою точку зрения и с оценкой, и с перспективой. И поэтому мы впервые в истории специально делали большие площадки вот по 6 секциям и по направлениям, для того, чтобы наши делегаты, выбрав то направление, где они являются больше специалистами для полноценного обсуждения, и чтобы можно было представить, так скажем, грамотное свое пожелание, это было сделано как раз с учетом этого. И для того, чтобы не оставить его просто так, как судили, я уже сказал, что во время первого дня съезда каждой из этих 6 секций все материалы, разбивка, она уже практически утверждена и на материалах сайта, в раздатках будет, и на сайте Всемирного конгресса татар будет. Это будет полностью открытая информация. Поэтому я сказал, что или модератор, если вот эта секция так решит, или кто-то ответственный во время съезда будет уже выступать с отчетом. Ну, как отчет? Вот обсудили эту тему, кто-то должен представить, о чем было обсуждение, какие были предложения и что они будут просить уже или вносить в съезд, или просто включить его в резолюцию как проект решения. И она обязательно будет учтена редакционной комиссией. И мы считаем, это уже более такой обхват. И вот если 1500 делегатов и почетных граждан придут, почетных гостей, они в первый день, каждый из них сможет высказать свою точку зрения, и оно будет учтено. А на съезде уже во второй день пленарной части у нас уже будет выступление по повестке. Но эти выступления на секциях, это практически тоже выступление на съезде, она тоже будет публична, она тоже будет через, так скажем, прямую трансляцию через сайт Татаринформа и Всемирного конгресса татар. Рахмат. Әйе? Хәш, Василий Әфәнде, башка елларда хәтерем ялгышмаса, яшьләр секциясе аерым була иде. Быел яшьләр секциясе күренмәй. Яшьләр секциясе дигәндә, без үзебезнең җитәкче белән сөйләштек, безнең бит инде форумда
августта зур форум булырга тиеш яшьләр яшьләрнеке безнең график нигезендә, ләкин без инде съезд үткәргәчтен форумны соңрак үткәрергә булдык. Һәм бу кушылмады үзебезнең теләк белән, чөнки әгәр дә безнең эшләребез план нигезендә булса, көз көне без зурлап яшьләр форум үткәрәбез. Шуңа күрә инде монда теге олылар арасында әйтим инде дип, басың өстегендә дип без бәләкәй генә мәгънәсен күрмәдек. Ләкин шул вакытта бүтән килгән делегатлар һәм шәрәф кылгылар алар яшьләр булса, аларның мөмкинлекләре бар бүтән секцияларда катнашырга, үзендә генә түгел, үзләрен генә без җыябыз көз көне. Шул ук инде менә 6 гына секция булса да, мин аны хупладым. Без инде масса күләм мәгълүмат чаралары, хезмәткәрләре каршында шушы үзебезнең секцияны әзерлисебез килә. Анда Гөлнәр Шәйхи җитәкче булачак. Без шушы секцияларны ачып җибәргәннән соң, алар 3 сәгать булачак. 1 сәгатьтән соң бүтән килгән корреспондентларны үзебезнең хезмәттәшләрне җыясыбыз килә секцияга. Менә масса күләм мәгълүмат чаралары ягыннан сезнең нинди тәкъдимнәр бар, ничек эшләргә кирәк, ничек татар дөньясы нигезендә бүтәннәр белән без сезнең өчен дә аны 7нче дип әйтмибез инде, ләкин менә башлангачтан шундый тәкъдим ясыйбыз. Кемдер әйтәчәк, юк, мин барасым килми, менә шушы секциялар нигезендә күрсәтәсем килә, язасым килә. Кемнәрнең барасылары килә, без сезнең өчен андай уңышлар тудырып, сезнең өчен дә менә шулай фикер алыштыру урыны ясаячакбыз һәм тәкъдим итәчәкбез. Рәхмәт, әй. Менә Милли шурада 71 кеше булды дип әйттегез. Менә шулар арасыннан үзегез таянып эшләгән берничә кешене атый аласызмы? 71 кеше бик күп бит инде ул. Һәм о яңа составта шулар арасыннан кемнәрне күрергә теләр идегез? Сезнең өчен бу Милли шура рәисе булып эшләү яңа тармак иде, яңа юнәлеш иде. Сез бик күп җирләрдә булдыгыз, яңа юнәлешләр керттегез, үзегез әйттегез, мәчетләр юнәлешендә, мәчетләр буенча да бик күп эшләдегез. Шул ук вакытта без беләбез, Россиянең төрле төбәкләрендә мәчетләр ачу буенча проблемалар бар. Менә сез шушындай бәхәсле мәсьәләләрне төбәк җитәкчеләре белән ничегрәк шиша алдыгыз? Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Башта ул чагында урысча башлыйм. Барыбыз да аңлар өчен. Часто спрашивают, назовите, пожалуйста, ваш любимый город и любимые города. Я всегда отвечаю, у меня нет любимых городов, у меня есть города, к которым хочется всегда возвращаться. Татарча әйткәндә, үз балалар турында әйтәбез, яки бармак турында, менә кайсы балагызны күбрәк яратасыз дип. Без һәр вакытта да әйтәбез, барсында тигез яратабыз, яки кулда бармакларны күрсәтәбез дә, бу 5 бармакта төрле булса да, алар барсы да бер. Кайсаң нәтишләп карасаң да, йөрәкне авырттыра дип. Шуңа күрә 75 кеше арасында барсы өчен дә минем алар абруйлы. Минем яратканнар яки берлеп эшләгәннәр берсе дә юк. 75 кеше белән дә бер төрле итеп сөйләшеп, бер төрле итеп эш алып барам. Булар арасында төрлеләре бар. Шул Милли шура арасында безнең үзебезнең хезмәттәшләр бар. Алар конгресста эшлиләр. Һәм инде Милли шура арасында бар безнең ерак көнчыгыштан килгән, Америкадан килгән, Германиядән килгән хезмәттәшләр. Шуңа күрә әйтәбез инде, алар белән без инде я телефон аша, я онлайн аша, я елга бер тапкыр шушы үзебезнең үткәргән чараларда очрашабыз. Шуңа күрә бер Милли шура әгъзасы белән мин көнгә 5 тапкыр очраша алам, берсе белән елга 1 тапкыр очраша алам. Шуңа күрә аңа да карамастан мин һәр берсенә дә тигез итеп карыйм. Шул ук вакытта инде әйтәбез, быелгы состав нигезендә без шушы 5 ел дәврендә берничә Милли шура әгъзасын алыштырдык. Ул үлем белән дә булды, бүтән эшләре белән дә булды, үз теләкләре белән дә булды. Ләкин бу съездның төп сорауы булгачтан без әйтәбез инде аны һәр вакытта да Милли шура үз карашында карыйда, үз карарын белән утырышында, аннары инде съездда моны раслыйбыз дип. Шуңа күрә менә безнең бу съездда берничә үзгәреш булачак. Төп булган Милли шура әгъзалары алар калалар инде. Шуңа күрә без ротация дигәнне алып барабыз. Шуңа күрә монда безнең 10-15 кеше, 75 кешенең алышылачак. Без аны инде уйлыйбыз үзебезнең эшкә файдалырак булыр дип.
Ансы беренчесе, икенчесе инде хактан да менә мөфтиятләр дигәндә һәрбер җитәкче каршында андый сорауларны күтәрәбез. Менә әйтәсем килми, узган айда өлкәсендә, аның җитәкчесендә, чөнки әле кайбер эшләр безнең суд аша үткәчтен, әгәр дә инде без аны масса күрә мәгълүмат чаралары каршында әйтә башласак, бәлки ул безнең имамнарга һәм мәчетебезгә авырлык китерер булыр. Чөнки мин ул сорауларны һәр вакытта да или шәһәр хакимият башлыклары яки инде өлкә җитәкчеләре вакытында һәр вакытта да күтәрәм. Һәм ул күбесенчә дип әйтмим. Ул безнең ике яктан һәр вакытта да безнең каршыда андый сораулар куялар. Беренчесе, аларның соннары инде нык әз, ләкин аларның шишу юллары нык зон. Ул үз вакытында җир табып мәчетне төзеп куйганнар. Хәзер инде аны эксплуатациягә тапшырырга телиләр, җир мәчет өчен бирелмәгән. Ул кемнеңдер йорт урыны булган, кемнеңдер бакча урыны булган. Шуңа күрә элек Россия законы нигезендә аны тиз генә эшләп була иде. Хәзер инде закон ул эш нигезендә зур авырлык тудыра. Ул мәчетләр генә өчен түгел, бүтән ясалган, төзелгән объектлар нигезендә, шулар арасында мәчет тә бар. Шуңа күрә безнең берничә өлкәдә шундый авырлык бар. Ләкин җитәкчеләр әйтә, аны бер көн эчендә эшләп булмый. Аны бит инде халык төзелгән, халык акчасына төзелгән, халык өчен төзелгән. Шуңа күрә без аларга ярдәм итәчәкбез дип, безнең инде планнар төзеп, шушы план нигезендә барабыз. Анысы беренчесе. Икенче инде безнең өчен ул сорауларның берсе, менә күп кенә өлкәләрдә, шәһәрләргә килгәндә әйтәләр, менә татар мәчете, Казан мәчете, татар мәчете дип. Безнең кайры вакытларда беренче көннән башлап анда татар имамнары булганнар. Бүген көндә кайбер мәчетләрдә безнең татар имамнары булмау кысаларында бүтән милләт кешесе имам итеп сайланган. Һәм безнең инде мөфтиятләрдә татарлар киләләр дә, менә 50 ел элек, 100 ел элек татарлар ул гомер буе әле бүген дә татар мәчете дип салана. Менә без җиткерә алмадык, сез җибәрә алмадык, һәм инде имам безнең кеше түгел. Шуңа күрә менә ничек ул тагын үзе безнең кешене табып, шушыны алыштырга икән дип. Без һәр вакытта да инде аңлату бирәбез. Чөнки ул сайланып куела торган кеше, яки җитәкче белән куела торган кеше. Шуңа күрә бәлки бүтән милләтнең куюның бәхете дә зуррактыр дип, яки бәхете дә юк дип. Ләкин без инде һәрбер өлкәләрдә әйтәбез, әгәр дә безнең мәчетләрдә татар имамнары булса, без бөтен дөнья татар конгрессы һәм татар буларак бу имамны үзебезне һәр вакытта да яклый да алабыз. Кирәк вакытта аңлатып урынына да куя алабыз дип, без аны һәр вакытта да җитәкчеләргә җиткерәбез. Рәхмәт. Рәхмәт. Рәшит. Менә дин өлкәсе кузгалгач, Василев там бу проблеманы әйтеп китим инде. Кайбер өлкәләрдә Бүген түбәтә киеп келмәдем инде. әй Дин турында күп баша. кайбер өлкәләрдә 3-4 мөфтият. 7 мөфтияттә бар без бер өлкәдә, кичкенә түгел. Менәләр ни гаҗәп үзара ызгышып тоткаш баталар инде. Ничек беренче кин дип әйтмәсәң инде белмим инде. Җайга салып булмыймы дип Татарстанда кебек. Бездә дә үз вакытында 2 мөфтият иде бит. Берләштердек. Аннан менә башка милләт кешесе әйбәттер дә инде. Менә бит Әстерханда без үзебезнең мөфтине югалттык. Анда хәзер казак кешесе. Татар жанлы казак кешесе. Бабы да инде татар яхшырак булыр дип. Мин менә әгәр дә теге бүтән милләт дигәндә, шушы үзебезнең Казакстанда мөфтине һәр вакытта да үрнәк итеп куйыр идем. Чөнки ни өчен истәдем сезнең каршыгызда татар жанлы дип. Ул татар халкына шундый зур ихтирам белән карый. Безнең Астрахань шәһәрендә берничә мәчет, Казан мәчете дип атала. Анда безнең татар имамнары, Казаннан күчеп килгән татар имамнары бар. Шуңа күрә ул безгә бернинди каршылык китермәй, күп кенә чараларда, күп кенә мөмкинлекләрдә татар халкын алга чыгарып, татар халкы өчен хезмәт кыла. Шуңа күрә сез дөрес әйтәсез. Үзебезнеке инде үзебезнеке булыр иде. Ләкин бүтән милләт кешенең шулай булып, татар халкына шундый мөнәсәбәт белән яшәве безнең инде ләкин әзерләргә кирәк. Чөнки мөфтиләр берсе дә мәңгелек булып килмәй. Аларның үз вакытлары белән сайлаулар була. Әгәр дә лаеклы татар кешесе була икән, аны халык сайлый икән, сайлатырга кирәк. Шуңа күрә
Мында бір де yok. Ayrılar degende, alar bitinde үз оң деп айтабыз, динебіз деп айтабыз. Татар халқының әйткен мәқале де бар, айырылғанны айыр ашар, бүлінгенні бөрі ашар деп. Менә ул килеп чыккан инде үз вакыты белән. Һәм бу килеп чыгулар бер-беребезне аңламау белән, сөйләшә белмәү белән, ихтирам булмаган өчен, бер вакытта лидер үз позицияларын югалту белән. Шуңа күрә анда килеп чыга инде алар. Һәм Рәсәй законы бүгенге көндә әгәр дә 3 мәхәллә бергә берләшә ала икән, инде мөфтият сайларга була. Шуңа күрә мөфтият инде үзенчә эшләргә мөмкин, яки инде бүтән дини нәзарәтләргә кереп, алар белән эшләргә була. Менә без инде Донецк дигәндә, Луганскида һәм Донецк өлкәләрендә 2 мөфтият оештырдык. Анда безнең татар иҗтимагый үзәкләре бар, җитәкчеләре бар, һәм менә бу 2 мөфтият Луганск өлкәсендәге мөфтият безнең Альбер хәзрәт белән, Кырганов белән договор төзеп бүгенге көндә эшли башлады. Донецкида булган, ул инде Равил хәзрәт Ганиддин оешмасына кереп, алар белән эшли башладылар. Алар инде безнең төп оешмалар Россия күләмендә, шуңа күрә алар белән эшлиләр. Мин килешәм, бу безне мактатмый да, алга да алып бармый. Теге әгәр дә бу конкуренция дип әйтеп, аңа карап татар халкы саны нигезендә артып, мәчетләргә йөрүчеләрнең саны нигезендә артып, без моны конкуренция дип эшләсәк, ул бик матур, бик әйбәт булыр иде. Ул аның нигезендә эшләнмәй. Шунысы иң авыры. Булган татар халкы бер-берсенә белән бүленеп бетәләр дә, синеке мондай, минеке мондай дип, кайберләре инде йөрми дә башлый сезнең арасында, әле ул сүзләрне ишетеп килми, сезгә килмәсә, миңа тагын да җиңелрәк, җаныма да, мин үземне тыныч та саныйм дип, ул йөрми дә башлый. Шуңа күрә татар халкын арттырыр өчен булса, мәчетләргә йөрү, телне, рухны мин алар өчен 2 куллап, бүген көндә андай фактны мин күрә алмыйм. Шуңа күрә үз фикерем әйттем. Рәхмәт. Сораулар бармы? Асылга Язевич, менә сез телгә алдыгыз Донбассны, аннан да делегатлар булачакмы? Һәм менә бу соңгы вазгыять исәпкә алып, кайдан да булса, кайсы да булса илдән менә делегатлар килмичә калмыймы менә? Беренчедән, делегатлар сайланган, 2 өлкәдән дә, Луганскидан да, Донецкидан да безнең делегатлар киләчәк. Алар инде менә бу елда яш киләләр, 1100 еллык кысаларында үткән безнең Изге Болгар җыенына да килделәр, Шахтер Сабантуйна да килделәр. Шуңа күрә безнең съездга да киләчәкләр. Вазгыять дигәндә, бүген көн дигәндә, хактан да авырлыклар безнең инде юл һәм вакыт нигезендә килеп чыга. Чөнки 45 илдән менә безнең делегат Канададан киләчәк, Америкадан килеп җитә алмый. Шуңа күрә менә элек безнең бөтен самолетларда Мәскәүгә килгәндә турыдан-туры үзебезнең өлгәтләр бар, бөтен нәрсә бар, һәм Мәскәү аша килеп булмый инде, килергә кирәк бүтән илләр аша. Янда безнең беренчедән шу вакыты бермә-бер арта, шушы шу вакыты белән аның бәясе дә бермә-бер арта. Икенчедән, аэропортларда шушы 2 самолет арасында кары вакытта 8-әр, 10-шар, 15-шар сәгать көтеп утырырга кирәк самолет рейсларын. Шуңа күрә инде без үзебезнең делегатларга да әйттек, әгәр дә алар бит үз акчаларын түләп, үз билетлары белән киләләр. Без аларга түләмибез. Шуңа күрә әйттек, әгәр дә нык авырлыклар чыгым нигезендә, вакыт нигезендә булса, бер дә юк, без бары бергә безнең съезд онлайн режимда һәм ТНВ каналыннан күрсәтәчәк, шуннан карый аласыз. Кирәк булса, турыдан-туры чыгып, сорау биреп, җавап та ала аласыз. Шуңа күрә онлайн без әйтәбез, инде гибрид формасы булачак. Әле менә без 3нче көн генә 37 илдән дигәндә делегатлар килә. Бүген инде 35. Чөнки 2 ил делегатлары карап, билет бәяләрен, авырлыкларын карап, инде әйтәләр, безнең ачыламагыз, мөмкинлек юк дип. Монда политика юк, килмәгез дип әйтүчеләр үз илләрендә юк. Төп инде менә тагын әйтәм, ул авырлык 2 яктан, вакыт һәм бәя белән. Кайсы илләр икән әйтәсез? Ансы безнең сайтта бар, карарга була. Бармы? Тагын сораулар. Ай.
Менә әйттегез инде аксакаллар почетта булачак, съездга киләчәк, алар булу әйбәт. Менә узган яшьләр белән соңгы вакытларда татар яшьләре форумнарын теге киң элекке кебек киңрәк форматта узмый кебек тоела инде миңа. Сезгә бәлки алай тоелмыйдыр. Менә яшь алмаш яшьләрне, балаларны Казанга чакыру буенча җәйге лагерьлар оештыру буенча соңгы елларда ниндирәк эш бара? Менә мин беләм, милләтебез хәзинәләре аны инде милли мөхтәрият уздыра. Менә татар конгрессы шушы үзебезгә чит төбәкләрдә алмаш әзерләү буенча балаларны Казанга чакырып, аларга шушы болгарларны, казаннарны күрсәтү буенча җәйге лагерьлар оештыру буенча нинди эш алып бара? Рәхмәт. Монда bu сорауга җавап бергәндә без барыбыз да аңлыйбыз, бер авырлык бар. Соңгы еллар дигәндә без соңгы 2 елда бер нәрсә дә эшли алмадык. Шуңа күрә 20-21 елдагы җәй айлары безнең милләт һәм яшьләр өчен Казанга килү мөмкинлекләре булмады. Шуңа күрә без бер нәрсә дә оештыра алмадык. Быел инде андай мөмкинлек артты. Әле менә Мордовиядә безнең федераль авыл сабантуе булганда biz анда Аксион авылында татар мәктәбенә кердек. Һәм бу татар мәктәбе 160 кешелек бала өчен, аның 98% татарлар. Без президентыбыз белән кереп, глава белән кереп инде Мордовияны караганда сорау чыкты президент ягыннан, сез үзегезнең балаларыгызны Татарстанга сәләт лагеренә бүтәнгә җибәрәсезме дигәндә, анда без инде үзебезнең квоталарны әйттек. Менә күпме без ел дәврендә чакырабыз чит өлкәләрдән, чит илләрдән татар балаларын үзебезнең профиль лагерьларына һәм иң беренче тел лагерьларына дигәчтән безнең президентыбыз әйтте, карап бетерегез һәм моның санын арттырырга кирәк дип. Шуңа күрә быел инде без аңа җитеп өлгерә алмадык, чөнки квоталар алар инде барсы да бирелгән, финанслар каралган. Шуңа күрә без хәзер әзерлибез тәкъдим. Һәм безнең арттыру дигәндә булай гына әйдәгез әле 15% арттырыйк, әлегә 20-гә түгел. Без инде менә татар балаларын лаеклы балалар итеп тәрбияләр өчен, билем бирер өчен, милләтне үткәрер өчен мин тәкъдим ясадым, портфолиолар ясап, ул бәләкәй генә бәйге форматында, ләкин электрон интернет нигезендә булырга тиеш. Менә безне чакырыйк әле, әгәр дә без инде 1 сентябрьгә менә бу җәйге лагерьларны бетереп, инде 23 елга квоталар ясый башлаганда, Конгресс әгәр дә шушы кагыйдәләрне ясап, безнең мәгариф министры белән һәрбер өлкәгә җиткерсәк, менә һәм анда балалар, әти-әниләр турыдан-туры чыгып шушы путевкаларны ота башлыйлар икән, безнең эш аларны алып килеп, андый мөмкинлек бирергә. Менә артык бит инде шушы форматта эшли башлады. Әле минем күптән түгел бер дустым килде. Баламны да артыкка җибәрәбез ди. Мин аның системасын беләм, беренчедән үтәлмәде ди. Беренче тапкыр гариза бирде быелгыга. Анда бер урынга әллә 36, әллә 34 бала булгачтан ул үтәлмәгән. Икенчесенә биргән, икенчесенә булган 14 бала һәм 14 бала ашында бу үткән. Шуңа күрә бер генә бирдем дә бара алмадым түгел. Аны һәр вакытта да биреп, әгәр дә монда керсәк, без хактан да лаеклылар арасында сайлый алабыз. Икенче формат инде без үзебезнең җитәкчеләргә ышанабыз да, җитәкчеләрнең квота нигезендә алар кемнәрне телиләр, кемнәрне тәкъдим итәләр, ансы да дөрес, аларны да теге үз ягыннан ярдәм итәбез. Шуңа күрә ике форматны да эшләп торырга кирәк. Бу балалар турында әйткәндә менә шу инде һәм безнең әле сез ишеттегез инде президентыбыз 20 көннән элек Фароста инде сәләт лагерын ачып җибәрде һәм анда да ул безнең квота нигезендә Татарстанда җыярга була, анда җибәрергә була, эшлибез инде. Һәм конгресс дигәндә әгәр дә инде сәләтле балалар була икән, без һәр вакытта да үзебез турыдан-туры ярдәм итәргә дә әзер. Менә әле күптән түгел генә миңа шундый тәкъдим белән чыктылар. Ике балабыз, берсе Астрахань өлкәсеннән, икенчесе Удмуртиядан, безнең мәдәният институтына вокал нигезендә керергә ният әйтәләр һәм анда катнашалар.
Берничә балл белән керә алмадылар, бу якка да. Аларга әйткәннәр инде, әгәр дә контракт төзүсәгез, без аларга әзер, сез лаеклар дип, ләкин инде квота бетте, сез балл аша үтмәдегез дигәчтен, миңа тәкъдимләшкәчтән мин әйттем, без шушы контрактның 50%-ын түләргә әзербез, әгәр дә әтиәниләре 50%-ын түләргә әзер булсалар дип. Шуңа күрә андый эшләрдә менә теге читтә калмыйбыз, ярдәм итәргә тырышабыз. 50% түләү барыбер зур өмет. Әгәр дә ул студент булып киреп китеп, беренче елны бик актив эшләп, bütün mümkünlüklerini күрсәтәләр икән, аның инде икенче елга бюджетка да киреп китәргә мөмкинлеге бар, чөнки кемдер китә, кемдер аңламый, кемдер куып чыгаралар, шуңа күрә анда һәр вакытта да теге эш бара. Шуңа күрә эшләргә кирәк, тырышырга кирәк. Менә андый мөмкинлекләр дә бар. Без һәрберсенә дә ярдәм итәргә тиешбез инде. Рахмат. Безнең онлайн бара, миңа онлайн сораулар менә килгән иде. Шура әгъзалары арасында эшләгән журналистлар бармы? Һәм әгъзалар арасында яшьләр бармы дип сораганнар. Әгъзалар арасында яшьләр бар. Иң теге яшьләр дигәндә безнең инде Ленария Мөслим баба яшьләр оешмасы җитәкчесе, ул безнең милли шура әгъзасы, шуңа күрә ансы да бар. Менә масса күрә мәгълүмат чаралары дигәндә юк бугай искә төшмәй. 75. Рамис барайы. Безнең Сафент, Ульян өлкәсендәге Рамис барайы. Безнең ул автономия җитәкчесе дә һәм корпункт Ульян өлкәсе һәм шу территорияның җитәкчесе дә. Кем? Ну, ансы да барайы. Ну, иң төбендә барайы. Бар. Рахмат. Сораулар тагын бармы? Тилекләрегез бардыр, Асыл Гаязович, журналистлар. Минем һәр вакытта да сезгә әйтә торган сүзем бар. Без күпме генә җәелепме, тирән итепме, фикерләшеп, уртаклашып эшләсәк тә, әгәр дә сез булмасагыз, аны халык белмәй, ишетмәй, укымый. Шуңа күрә менә шу эшләгән кешеләр арасында гына кала да ул. Әгәр дә инде сарафан радиосы дигәндә 1-2 елдан барып җитә. Менә инде халыкка җиткерер өчен төп эшләрне сез генә аны җиткерә аласыз. Сезнең миллионлык аудитория. Шул ук вакытта теге бер караганда андый сүз бар инде, теге пиар дигәндә, без үзебезнең эшне пиар итмибез, ул безгә кирәк түгел, ләкин без үзебезнең эшне халкыбызга, милләттәшләргә җиткерү өстеннән һәм бүтән милләт кешеләренә аны җиткерә алабыз сезнең ашагына. Шуңа күрә мин инде иң беренче телим сезнең бу эшегез мәңгелек булсын. Исән сау булыгыз, эшегездән ләззәт табып, җитәкчеләр һәр вакытта да сезне күреп, үз ярдәмнәрен күрсәтә алсыннар. Чөнки ул үзебезгә дә кирәк, гаиләгә дә кирәк, хезмәттәшләргә дә кирәк. Мин белеп торам инде, менә теге төрле яктан рәхмәт әйтеп, сәхнәләргә чыгарып, төрле дәрәҗәләрдә биргән вакытта без һәр вакытта да әйтәбез. Ул коллектив өчен дә, язма өчен дә бик кирәк. Шуңа күрә менә шу уңышлар һәр вакытта да булсын. Ансы инде беренче, әгәр дә сез мәңгелек булсагыз, аны халыкка җиткереп, халык укып эшли икән, без дә мәңгелек булырбыз, ләкин тормыш алга бара. Менә инде без элек рәхәтләнеп газетлар ала торганык, журналлар ала торганык. Әле аның вакытлары күпме булыр, ул бездән тора. Шул вакытта интернет дибезме, телевидение дибезме. Әле бер көнне искә төшеп утырдым. Тегене Москва слезам не верит. Кино битендә хәзер теге күп кенә шушы советлар чорында булган киноларны күрсәтәләр бит инде. Нинди афоризмнар әйтергән, шулар буенча уйлыйлар. Мин искә төште дә хәтерлисезме, ул кинооператор булып утырганда үзенең хатынына әйтә, менә моның будущее телевидением дип, бөтен нәрсә дип. Әле ул вакытта теге 50-60 елларда хыялланып торганда, без хактан да телевидение bütün дөньяны шушы ящикка безне утыртып куйды да, карап торабыз. Газетның үз вакыты була, телевизорның үз вакыты була, интернет килеп килә, барсында алып барасы килә, югалтасы килмәй, ләкин тормыш тыңлаучы, укучы, караучы үз теләкләрен куя инде, без алар нигезендә эшлибез. Шуңа күрә иң зур теләк һәрберсе язучы да, күрсәтүче дә, алып баручы да, сөйләүче дә һәр вакытта да булсын, халкыбыз тыңласын, карасын, үзенең рәхмәтен әйтсен. Сез шушы эштән ләззәт табып, тагын да күбрәк эшләргә мөмкинлек
табып, Аллах насип етсе, тагын алга очрашуларда шушындай матур сөйләшүләр булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Рахмәт. Төгәлләйбез матбугат конференциясе. Рахмәт.